Hayırlı kөн muhterem телевизор караучылар. Яңа елның беренче эш җомгасында сезнең игътибарыгызга яңа документаль фильм тәкъдим итәбез. Тукай, Габдулла Тукай, Абдуллажан Мөхәммәд Зариф улы Тукаев. Татарның үзе кебек туры сүзле шагыйре бакыйлыкка күчкәннән бирле аны кем итеп кенә күрсәтмәделәр. Ятимлектә үсеп, аслы-туклы яшаган шагыйр, дингә каршы чыккан мулла малае, буржуазия белән көрәшкән революционер, төшергән килеш тәтәйләр янына йөргән каләмиясе. Кыскасы, кемгә нинди Тукай кирәк булса, шундый Тукай. Иң гаҗәбе ул бүтән әдәби процессқа 1000 еллык революция ясаган кеше. Безнең әдәбият аңа кадәр бүтәнләй үзгә булган. Ул бүтәнләй теле үзгә булган, аның шигъриятенең үлчәме үзгә төрле булган, аның аһәңе үзгә булган. Тукайдан соң безнең бүгенге әдәбият башлана. Без бүгенге үзебез башланабыз. Бер карасаң, без Габдулла Тукайның инәсеннән җибенә кадәр беләбез кебек тоела. Әмма ләкин юк. Габдулла Тукай büyük şəxslər cümləsinə керә. Büyük şəxslərinin ruhi dünyasını bir qoşanda aşıb bitirib bulmay. Тукай халык işindən чыккан. Ул теге, мәсәлән, Дәрдемәнд инде ул миллионерлар ягыннан, Сәгыйть Рәмиев тә тулы тормышта булган, Гаяз Исхакыйлар да. Менә Тукай Onun belki bәхетеме, бәхетсезлеге дә инде билгеле шушындай ятимлектә үсү. Ләкин икенче яктан халыкның тормышын күреп, ничек яшәвен белеп, менә шуның аркасындадыр дип уйлыйм. Дөнья әдәбиятында, дөнья халыклар әдәбиятында бигрәк тә Көнбатыш һәм рус әдәбиятының нәрсәләр барын аларында күребез. Ул да аның халыкка якынаюына минемчә этәреш биргән дип уйлыйм. Килер заман һәр язучының үзен, сүзен вә шәхси тормышын инәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгарлар әле, дип язган үлем түшәгендә ятканда 27 яшьлек шагыйрь. Тикшерелгән инде дияр, тормышка кара күзлектән карарга күнеккәннәр. Күпме әдәби әсәрләр иҗат ителгән, фәнни китаплар чыгарылган, фильмнар, спектакльләр. Анысы шулай, әмма 5 елдан 5 елга туры китереп үткәрелгән юбилей мөнәсәбәте илә бирелгән мәгълүмат күп вакыт бер төрлерәк булып колакка эленмичә дә кала. Нишләргәме? Абдуллажаныбызны җаныбызның аерылгысыз бер кылы итәргә. Шул кыл безне кире юлга җибәрмичә, уңгай илсен өчен без Тукай белән һәр даим очрашып, аның белән сөйләшергә, фикер уртаклашырга тиеш. Менә бу кодексны баштан ахырына кадәр укып чыксаң, ул әле менә Габдулла Тукай аны бүген генә язган кебек аңлашыла. Ул бит Казанда нибары 7 ел иҗат иткән. Менә шушы 7 ел эчендә ул менә татар халкының яшәеш дәреслеген булдырган. Габдулла Тукай кебек татар дөньясына, татар бәгыренә үтеп кергән шәхес ул мөгаен бердән бер генәдер. Шагыйрьне якыннарак беләсең килсә, аның туган җиренә бар диләр. Тау башына салынган кушлавыш карлы яңгыр белән каршы алды безне. Югыйсә, камера белән эшләргә аяз көн булсын дип күпме тырышкан идек. 4 айлык чагыннан ятимлек ачысын күреп, кулдан кулга күчә-күчә 5 гаиләдә генә түгел, гомере буе җылылык эзләгән шагыйрь күңеленә кереп торган салкынлык әйтерсең лә безгә дә үзенең асылын төшендерергә телидер. Минем күзәтүемчә, Тукайда салкынлык образлары бик күп. Бу бик тә табигый, ул үпкә авыру белән ширли башлаган һәм һәр вакытта туңган. Шуңа күрә бу аның
хәтта менә ни гаҗәп иҗатына да үтеп кергән. Салкынлык образлары башка шагыйрьләр белән чагыштырып караганда анда бермә-бер артык. Кышкы кич шундый шигырьләрнең берсе. Кызык сезгә яшь балалар кышкы кичтә, җылы өйдә утырасыз якын мишкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тизелешеп, шатлык сезгә уңайсызлык килми һичтә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә, утыргансыз матур гына рәт-рәт берлә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта исен ачы җилләр, туссын карлар, ий түбәсе саламнары килсен тармар. Суыклыктан очар кошлар оча алмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар? Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк, ышый бите борыннары. Үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Әлбәттә инде, шушы чишмә суын эчеп, шушы һаваны сулап, Тукай туган нигез янәшәсендәге мәктәптә укучылар гына шагыйрьнең шигырьләрен шулай күңелгә үтәрлек итеп сөйли ала торгандыр ул. Әнә шул үй эчендә ястүеннән сыңра бер карчык намазлыкка утырган, бар җиһаннан күңлене арчык. Күтәргән кулдыгага ят итә ул шунда үз угылын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз угылым. Яз газиз угылым, кара тактанысыз ак бур белән һәм кара күңелеңне ялт иттер сызып ак нур белән. Өч наданга алмашынмас һичбер язу белгән кеше, мәгърифәт истәр иренмәс һич кеше булган кеше. Гадәти кеше күзлегеннән караганда туган йорты урынында музей булдырылган, һәйкәле куелган, авылына искергән булса да асфальт юл илткән Тукайның түреләргә рәнҗерлек урыны юктыр кебек. Әмма Кушлавычны үз күзләре белән барып күргән кеше мондый фикер белән килешмәс иде. Бүгенгә кадәр Казаннан килүче туристлар Кушлавычка әйләнеш юлдан, Әтнә аша йөри. Турыдан шагыйрь үзе йөргән юл бүген дә шул бер гасырлык булган хәлендә диярлек. Басу юлы булып кала бирә. Рәхмәт түрә булып та кешелек сыйфатларын җуймаган Лотфулла Шәфигуллинга. Ул Тукайның 7 буын мулла бабалары файдаланган, шуларның исемен йөрткән, суы тәмен белгән чишмәне рәтләтте. Без дә төштек ул чишмәгә. Суы тәмен татып карадык. Кушлавыч шагыйрьгә генә түгел, һәр татарга да туган авыл дигән төшенчәне хәтерендә яңарта торган урын ул. Тукай шигырьләренең бөтен аһәңен ишетәсең, аңлыйсың килсә, Кушлавычны күр. Карт янкеләр моңының күккә ашкан шавын тыңла. Шунда тын калып, Мөхәммәд Вариф абзый нигезендә бераз басып торсаң, Тукайның нәкъ шушы җирдә дөньяга килүе бик табигый һәм аның бары тик шушы авылда гына тууы мөмкин икәнлегенә ышанасың. Монысын тагын бер халык язучысы, Тукайның якташы һәм аның иҗатын өйрәнүгә зур өлеш керткән галим Мөхәммәд Мәхдиев сүзләре. Кушлавычта Тукай рухын саклаучы музей мөдире Ләйлә ханым Мөхәммәтшина килгән сайын безне моңарчы белмәгән яңа фактлар сөйләп шаккатыра. Тукайның туган авылында музей оештыруга ин тырышып йөргән язучыларыннан безнең Хәсән абый Туфан, Сибгат абый Хәким булалар. Һәм Хәсән абый Туфанга бу вакытта мәгълүматны фотода сурәтләнгән Лотфулла абый бик күп мәгълүмат бирә, килгән кунакларга аның янына алып төшеп, шул сөйләттерә торган булганнар. Чөнки Тукай Җаек шәһәренә китәр алдыннан Бәдри абзый йортында торып, бер ай буе авыл мәдрәсәсенә йөргән һәм Лотфулла бабай белән дә алар анда шул бергә укыганнар. Туган авылына Кушлавычка Габдулла Али тагында кайтачак.
Кырлайдан кубарылып жайыкка китер алдынан ул биредә Бәдретдин абзый йортында бер ай яшәп тә торачак. Ни кызганыч, ул йортның урынында бүген төгәл генә билгеле түгел. Менә Казандагы әти-әнисеннән кайтып, үз әнисенең төп йортына, Эшиледәге бабасы йортына ак шөүкә булып төшкән йорт урыны билгеле. Бу йортка Габдулла Уральскидан дөнья күреп, Казанда танылу белән бергә гомерлек шир дә алып, туры Тукай булганнан соң кайтачак. Сабый чагында күрмәгән хөрмәтне күрәчәк. Җылы өйдә авыл сөте эчеп, үрдәк шулпасы ашап, савуга башладым дип сөенәчәк. Киткәндә җиңгәсәл аңа 2 мамык мендәр дә биреп җибәрәчәк. Шул мендәрләргә терәлеп Тукайыбыз Келәшкин хастаханәсендә иҗатын дәвам итәчәк. Гомер юлын барлап ятачак. Ләкин әле аңа кадәр Габдулланың күршедәге Кырлай авылында ир баласыз Сәгъди абзыйга уллыкка алынасы, шунда халык җырларын, әкиятләрен сеңдереп, җирне аз-маз сукалап, шәшәргә урга өйрәнәсе. Әтисе белән бергә Кышкар мәдрәсәсендә укыган авыл мулласыннан дин сабагы өйрәнәсе. Җыеп кына әйткәндә дөньяга күз ачыласы бар әле. Кырлай авылы Тукайны шагыйрь иткән шартларның иң әһәмиятлесе. Ак киндер алъяпкычлы, киндер бияләйле, татарча бүрек кигән эшчән Сәгъди абзый Тукайга рух язык биргән тыйнак, эшлекле татар крестьяннарының иң олы җанлысы. Кырлай тирәсе бөтен чишмә буалары, кара урманнары, уен җырлары, йолалары белән Тукай шагыйрьгә үз гомеренә җитәрлек рух язык биргән. Монысын да Мөхәммәд абый әйткән. Алда һөнәрчеләр, лавкалар тулы, мәчетле, ширкәүле школалы, мәдрәсәле, милли чуар җайык Уральск шәһәре. Язмыш Габдулланың юлына тагын мәрхәмәтле кешесен чыгара. Шул ук Кышкар мәдрәсәсендә әтисе белән бергә укыган. Шәкерт чагында Кушлавышка кунак булып кайтып йөргән Мотыйгулла хәзрәт дустының улын дини гыйлемнән тыш шигырь язу нигезләренә дә өйрәтә. Тора-бара Тукайны шул ук Мотыгыйларның типографиясенә наборщик итеп эшкә алалар. Шунда ул бик күп публицистик мәкаләләр белән чыгыш ясый. Уральск төбәгендәге кадимчеләр, байларны тәнкыйть итә, тынгысыз журналист буларак таныла. Уральск Тукайның журналист һәм шагыйрь буларак канат ныгыткан урыны. Фикер газетасында, Әл-Гаср әл-Җәдид һәм Уклар журналларында, соңгы икесенең фактик мөхәррирләрдә Тукай үзе көлтә-көлтә шигырьләре басыла. Типографиядә кунатына эшли, берздексез шигырь, мәкалә яза, тәрҗемә итә. Тукайны Уральскида гына түгел, Казанда да, Оренбургта да, Петербургта да яхшы беләләр. Әмма туган туфрак шагыйрьне Казанга тарта. Ул чактагы хисләрен Тукай Уральскида чакта язылган Пар ат шигыренә салган. Казанга килүгә Тукай Әл-Ислах газетасында, Яшен журналында актив катнаша. Яңа дуслар да табыла. Фатих Амирхан, Хусейн Ямашев, Кабир Бәкер, Вафа Бәхтияров, Гали Әскәр Камал, Султан Рахман Кылый, Гафур Кылы Ахмәтов, соңрак Сәгыйть Сүнчәләй. Монда күңелле, дус-иш, зыялылар күп, сөйләшәбез, көлешәбез, укыйбыз дип яза ул дусты Кәриевка. Тукайның дөньяга карашларын алга таба үстерүдә иң зур рольне акыллы, тәҗрибәле Фатих Амирхан уйнаган дип раслый Тукайчылар. Әмма Тукай тирәсендә андый дуслар гына түгел, искелек яклы кадимчеләр, милләтче кумышлылар, бушбугазлар, шымчылар, алдакчылар да байтак була. Ул үз заманда үзенең иң мәшһүр поэмасы Кисекбаш поэмасын Купейское собрание бинасында укыган, сәхнәгә менеп, анда җыелган халык Тукайны аякка басып алкышлаган, ул зур уңышка ирешкән. Менә без шушы бинага да моңарчы истәлек тактасы куя алмыйча йөрдек. Һәм без Татарстан язучылар берлеге исеменнән Мәдәният министрлыгына хат язып, бу тактаны куюга ирештек. Менә мондый истәлек такталары куярлык биналар Казанда шактый. Менә бүгенге көндә Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры бинасы бу бик тарихи бина.
Дөресен әйткәндә, бу бинада Тукай заманында новый клуб эшләп килгән. Һәм бу бинага да Тукай еш йөргән. Әнигә шушы мәхәббәт бинага, шушы тарихи бинага истәлек тактасы куймаска. Тукайны тулысынча бастырып чыгарырга тырышу омтылышы булды, ләкин бу омтылыш 100% үтәлде дип әйтеп булмый. Ни өчен? Чөнки Тукайның әсәрләре айырым җыентыкларда гына һәм Казанда гына басылмаган. Төрле җирләрдә, төрле газета, журналлар. Менә бу матбугат органнары, башка төрлеләр ул сакланганмы, юкмы? Кызганыч ки, мәсәлән, шул Фикер газетасының бүтән саннары да сакланмаган. Бийек Тукайыбызга кагылышлы бик күп нәрсәләрне белеп бетермибез шул әле. Белгәннәрен дә илтифатсыз калдырабыз. Әйтик, дуслары кыставы белән кирип яткан һәм шунда бакыйлыкка күчкән Клячкин хастаханәсендәге палатасын тулысынча музей итү турында моннан 9 ел элек килешенгән булган. Ләкин ул бүген дә сәламәтлек саклау министрының киңәшчесе өчен эш бүлмәсе булып тора. Биредә шагыйрь үзенең мәңгелеккә китәсен белә торып, җигелеп эшләгән, тормышын күздән кичереп, нәтиҗәләр ясаган, иң яхшы дип санаган әсәрләрен бер китап итеп туплаган. Элек язганнарына төзәтмәләр керткән яки бөтенләй сызып ташлаган, васыятләрен әйтеп калдырган. Өмеремдә беренче мәртәбә шагыйрьнең соңгы көннәрен күргән бүлмәгә аяк бастым. Җиңгәсе биргән мендәргә терәлеп утырган фотосында мин аның безгә, бүгенге буыннарга кинаяли карашын тойдым. Әйе, Тукай. Без әле һаман да синең тормышыңны энәсеннән җибенә кадәр өйрәнеп чыга алмадык. Без әле һаман да синең кебек тормышны паклау турында хыялланабыз. Инде әллә кайда, Кытайда татарлар безне гаилә, дин һәм Тукай яшәтә диләр. Biz алар бит аның күбесе инде Татарстанны күргәннәр дә юк, Казанны күргәннәр дә юк. Татар телен саклап яшиләр, Тукай безгә ярдәм итә дип. Аларның миңа Тукайга мөнәсәбәте шулай кысыкландырды. Алар Тукай дип ничек бер илаһи зат итеп карыйлар Тукайга. Шулай да сөенергә бер форсат бар кебек. Сәламәтлек саклау министрлыгының зур гына бер түрәсе озакламый бу бүлмәне чын музей итәчәкләренә ышандырды. Валлаһил муаффик. Аллаһ теләккә ирештерүче дияр иде Тукай үзе булса. Гомере буе милләтем дип яшәгән Тукайны һәр кайсыбыз йөрәгенә якын итеп алса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.